Өстәлегездә тәмле печеньеләр, кетердәп торган конфетлар, әни пешергән торт, искиткеч тәмле туңдырма тора дип күз алдына китерегез. Силәгәегез ага башладым инде. Берәр баллай бер ашыйсыгыз киләме? Ә нигә? Баш миендә барган кайсы процесс тәм-томнан баш тартырга ирек бирми? Шикәр ул гомуми термин. Аны углеводлар дип аталган молекулалар классы өчен кулланалар. Аны бик күп ризыкларда һәм эчемлекләрдә табырга мөмкин. Сатып алган тәм-томнарның язуларына гына карагыз. Глюкоза, фруктоза, сахароза, мальтоза, лактоза, декстроза һәм крахмал. Булар барысы да шикәрнең төрләре. Шушы ук сүзләр фруктозага бай кукуруз сиропына да, җиләк-җимеш суына да, эшкәртелмәгән шикәргә дә, балга да кагыла. Шикәр конфет десертларда гына түгел, томат соусында да, йогуртта, кипкән җимешләрдә, хуш исле эчемлекләрдә дә бар. Шикәр бөтен җирдә булганга күрә, аның баш миенә ясый торган йогынтысын аңларга кирәк. Шикәр телегезгә эләккәч нәрсә була икән? Һәм сез бераз гына шикәр ашасагыз да, аны тагын да ашыйсы килә башлыймы? Кукуруз кисәкләре ашап карагыз. Аларда булган шикәр телдә урнашкан тәм-томны сизә торган тәм рецепторларын кушып җибәрә. Бу рецепторлар баш мие кәүсәсенә сигнал җибәрә. Һәм аннан бу сигнал алгы миенең бик күп бүлекләренә, шул исәптән баш мие кабыгына тарала. Баш мие кабыгының төрле өлешләре төрле тәмнәрне аеру өчен җавап бирә. Ачыны, тозлыны, әчене һәм безнең очракта балыны. Шушы урыннан әлеге сигнал дәртләндерү системасын активлаштыра. Дәртләндерү системасы исә баш миенең төрле өлкәләреннән уза торган электрик һәм химик агымнардан гыйбарәт. Ул катлаулы система, ләкин бу безнең баштагы бер сорауга җавап бирергә булыша. Моны тагын кабатларга кирәкме? Шоколадлы торт ашаганда туган шундый җылы, күңелле хис-хәлләрне хәтерлисезме? Бу дәртләндерү системасының эндәшүе. Ничек тәмле, ди ул. Бу хис ашаганда гына уянмый. Аралашу, җинси якынлык һәм наркотиклар булар дәртләндерү системасын активлаштыра торган хисләр һәм кичерешләргә кайбер мисаллар гына әле. Әгәр дәртләндерү системасы артык актив булса, шундый күңелсез вакыйгалар башлана. Контроль югала, нәрсәне дә булса бик нык эшлисе килә һәм шикәрне кичерә алмаучанлык арта. Әйдәгез кукуруз кисәкләренә кайтыйк. Алар сезнең ашказанына китә һәм ахыр чиктә эчәклекләргә әйләгә. Һәм анда ни булганын беләсезме? Анда да балыны тоя торган рецепторлар бар. Алар тәм рецепторлары түгел, ләкин сезнең тук булуыгызны белдереп баш миенә сигналлар җибәрә. Я сез өстәп ашаган шикәрне эшкәртер өчен күбрәк инсулин кирәклеген хәбәр итә. Дәртләндерү системасының төп валютасы дофамин. Ул әһәмиятле химик матдә, нейромедиатор. Баш миенең алгы өлешендә дофамин рецепторлары бик күп, ләкин алар анда тигез урнашмаган. Кайбер урыннарында алар күбрәк, кайдадыр азрак. Дофаминның бу кайнар нокталары дәртләндерү системасының бер өлеше. Алкоголь, никотин яки героин кебек наркотиклар дофаминга бик көчле тәэсир итәләр. Һәм кайбер кешеләрне бу рәхәт кичерешләренең кабатлануын эзләргә мәҗбүр итәләр, ягъни даими бәйлелек тудыралар. Шикәр дә канга дофамин бүленүен китерә. Ләкин ул наркотиклар кебек көчле тәэсир итмәй. Шикәр дофаминны көчәйтүче продуктлар арасында сирәк очрый. Мәсәлән, брокколиның бернинди дә эффекты юк. Һәм шуңа күрә мөгаен балаларның яшелчә ашарга теләмәвен аңларга буладыр. Сүз уңаеннан сәламәт ашау турында. Әйтик, сезнең ашыйсыгыз килде ди, һәм сез баланслы ризык ашарга карар кылдыгыз ди. Булай эшләгәндә, дәртләндерү системасының кайнар нокталарында дофамин күләме артып китә. Ләкин сез берничә көн рәттән бер үк ризыкны ашасагыз, дофамин күләме ул кадәр югары булмаячак һәм ахыр чиктә тигезләнәчәк. Моның сәбәбе шунда ки, ризык мәсьәләсе буенча безнең миебез яңа яки гадәти булмаган тәм тоюларга аерым игътибар бирергә өйрәнгән. Нигәме? Ике сәбәбе бар. Беренчедән, бозылган ризыкларны аерыр өчен. Икенчедән, безнең ризыкларыбыз күп төрле булса, барлык туклыклы матдәләрне тупларга мөмкинлегебез дә зуррак була. Ризыкның күп төрлелеген саклар өчен без яңа продуктларны аера белергә тиеш. Һәм шунысы да мөһим, без гел яңа төрле ризык ашап карарга теләргә тиеш. Шуңа күрә берәр ризыктан туйсак, дофамин күләме тигезләнә. Ярый, теге ризыкка кире кайтыйк. Файдалы һәм туклыклы ашамлык урынына берәр баллай бер ашасак ни булыр икән? Әгәр дә сез шикәрне сирәк ашыйсыз яки бер турыда сезгә аны күп ашарга кирәкми икән, организмдагы эффект баланслы ризык ашаганда кебек булыр. Ә шикәрне артык күп ашасагыз, дофамин күләме тигезләнмәячәк. Ягъни шикәрне күп ашагач, үзегезне һаман яхшы хис итүегез дәвам итәчәк. Ул яктан караганда, шикәр бераз наркотик кебек. Шуңа күрә кешеләр үзләрен шикәрле ризыктан башка яши алмаган кебек хис итәләр. Шикәрнең күп төрле булуын искә төшерегез әле. Аларның һәрберсе уникаль. Ләкин кайсысын гына ашасак та, баш миендә домино эффекты китәчәк. Ул исә рәхәт хис кичерешләргә илтәчәк. Артык күп, артык еш һәм эшләр контрольдән чыгарга мөмкин. Әйе, шикәрне артык күп куллану баш миендә бәйлелек эффекты булдыра ала. Ләкин сирәк-мирәк ашап куйган торт кисәге сезгә зыян китермәс. Тәрҗемә Айдар Шайхин, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шаймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.